бик зур рәхмәт сезгә шундый бүләк өчен. Сезнең кулдан алу бу икеләтә минем өчен зур бәхет. Рәхмәт миллиард татарга минем иҗатымны яратып, хөрмәт итеп, шундый зур бәя биргәнегез өчен. Мин горурланам татар булуым белән. Фәрит абый, сезне дә чын күңелдән котлыйм. Алдагы көннәрдә дә үземнең иҗатым белән, үземнең иҗат җимешләрем белән халкыма файда китерсәм, миннән дә бәхетлерәк кеше булмастыр дип уйлыйм. Рәхмәт.